Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Язның бер көне ел туйдыра, авыл хуҗалыгы техникасын кайсы районнар яңарта. Түбән Камада яшәүче Вил Хәсәнов Ленинград чолганышы вакытында күргәннәрен уртаклаша. Татар Әйшәсе авылында Бийек Ватан сугышында һәлак булучыларга мемориал ачылды. Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәр белә башлыйбыз. Казанда музыка белгече, педагог, татар музыка тарихын халык иҗатыннан алып профессиональ музыка барлыкка килүгә кадәр өйрәнгән белгеч Йолдыз Исәнбәт вафат булды. Ул күренекле татар язучысы Нәкый Исәнбәтнең кызы. Йолдыз Исәнбәткә май ахырында 85 яшь тулыр иде. Мәрхүмә Казанның Иске Бистә зиратында җирләнәчәк. Шушы минутларда мәрхүмәне соңгы юлга озатучы туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Бүген Рамазан айының 23-нче көне. Хәбәр ителгәнчә, республика ифтары 11 май көнне була. Анда катнашучылар өчен Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгенә кадәр шәһәр яны поездларында бушлай махсус рейслар оештырыла. Беренче рейс поезды Казан Пас станциясеннән 11 май көнне кичке 5 тулып 7 минутта китә. Кире кайтканда поезд Казан халыкара аэропорты станциясеннән 21 сәгать 30 минутта кузгала. Икенче шәһәр яны поезды Казан Пас станциясеннән 11 май көнне 17 сәгать 47 минутта китә. Кире кайтканда поезд Казан халыкара аэропорты станциясеннән 22 сәгать 30 минутта кузгала. Әлеге бушлай маршрутлардан республика күләм ифтарга чакыру билетын күрсәтеп файдаланырга мөмкин. Рамазан изге гамәлләр айы. Биектау районының Татар Әйшәсе авылында яшәүче Нургалиевлар гаиләсе өчен һәр көн изгелеккә, кешеләргә ярдәм итүгә багышланган. Ифтар ашлары, өлкәннәр көне, сугыш һәм тыл ветераннарын котлау кебек елда үткәрелә торган чаралардан тыш, мәктәп юбилее кебек киң масштаблы вакыйгаларның да әйдәманнары. Ә күптән түгел алар ярдәме белән Татар Әйшәсе авылында Бийек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә һәйкәл ясалды. Аны ачу тантанасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Шул тарихлы Татар Әйшәсе авылыннан 1941 елна 165 кеше сугышка чыгып китә. Шуның 82-се ватан өчен көрәштә мәңгелеккә яу кырында ятып калган. Һәйкәлләр үлгәннәр истәлегенә булса, хәтер исәннәр өчен кирәк. Сүздә җык бик каты тәрбия балаларга бүген көндә бит булай да әҗнигә менә сөйләшкән булабыз тел дип, ни дип телне дигән мондый әйберләрне, гореф гадәтләрне әгәр дә әби балалар берсенне буыннан буынга биреп бармаса, без онтыла менә Аллаһка шөкер менә бу сугышның ничек булганын, ничек авыр булганын искә төшерергә мондый әйберләр бик кирәк иде. Сугышта шәһид киткәннәрне әйләнеп кайтып та яра сырхаулардан вафат булган ветераннарны искә алу, исемнәрен мәңгеләштерү шатлыгыннан әйтерсең лә табигать анада елады ул көнне. Ул шатлык сибәләп тә, чиләкләп тә яуды, әмма авыл халкы таралмады. Айруча зур рәхмәтемне Нургалиевлар гаиләсе Ришат әфәнде белән Рилия ханымга белдерәсем килә. Сугыш елларында һәм сугыштан соңгы елларда ил тоткасы булган тыл ветераннары өчен бик кадерле мондый чаралар. Биектау муниципаль районы башлыгы Рөстәм Калимуллин әлеге чараны оештыручы һәм истәлек һәйкәлен төзүдә катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырды. Авылдашларыбызны исемнәрен мәңгеләштерү өчен эшләнгән чара иде бу. Безнең 1-2 еллык алдан уйга килгән иде ул.
Шуңа күрә былтыр ачыласы памятниги булмады, коронавирус булгач инде. Шуңа күрә менә быел эшләргә булды. Безнең авылга 165 кеше сугышка киткән. Кичкенә генә авылдан исәпләп, шуның 82 кеше кайта алмаган, сугыш кырларында калган. Шулар арасында минем дәватием дә бар. Калганнар инде монда кайткач вафат булдылар. Татар Әйшәсе авылында туып үскән Ришат Нургалиев сугыш афәтенең ни икәнен яхшы белә, чөнки үзе дә Афган сугышында катнашкан. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә һәйкәл ясауны бурычы дип кабул иткән. Исемлеккә шулай ук тыл ветераннары, Чечен сугышында мәрхүм булганнар да кертелгән. Әлеге җырдагыча алда калган гомерне матур яшәү өчен Татар Әйшәсе авылы халкы кебек бүгенгенең генә түгел, үткәннәрнең дә кадерен белеп көн итәргә кирәк. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыкларыбызны авыл хуҗалыгы темасы белән дәвам иттерәбез. Республика хуҗалыкларында авыл хуҗалыгы техникасын яңарту эше дәвам итә. Хәзер агрофирмаларда куәтле тракторлар, ашлык һәм чөгендер комбайннары алу ягын карыйлар. Шушы көннәрдә генә үз ирешле сиптергечләр Казан янындагы базадан чәчүдә катнашу өчен республика районнарына чыгып китте. Бер яңа үз ирешле сиптергечләр Казан Сельмаш җитештерү базасыннан туп-туры диярлек басуга юл тотты. Аларның берсе Кайбеш районының Алтын Башак агрофирмасына кайта. Хуҗалык җитәкчесе Ринат Матыгуллин моңа сөенеп бетә алмый. Кырышлар өчен монда инде яңа комбайннар, киң аранны эшкәртә торган культивациялау комплекслары, чөгендер чәчкече сатып алган булганнар. Шуларга менә тагын бер заманча агрегат өстәлде. Менә бүген аларга килгәндә опрыскиватель шарказакатный, инде барс 3000 дип атала. Ул безгә бик кирәк, буквально марикатнадан атна, икатна дигәндә ул инде урылкырларга чыгып китә уже, беренче обработка ясый башлый. Ул шарказакатный, киң атса 24 метр. Килгәтә алып бара. Буа районының Таң агрофирмасына шундый ук 2 агрегат китте. Монда техника хуҗалыкта моңарчыда үзен яхшы яктан күрсәткән булган. Установлено GPS совсем уже другого образца. Монда хәзер GPS-ның да икенче төрлесе урнаштырылган. Предприятие һәр елны үзгәрешләр кертеп тора. Без алган бу техника чит элдәгедән бер дә калышмый диярлек. Шуңа өстәп әле бу техника чәчүдән урып җыюга кадәр басуда эшли. Механизаторларга да җайлы, климатны көйли, һаваны саклау системасы бар, магнитолысына кадәр каралган. Переключатели света, поворотники. Республикада бара торган агропромышленность комплексын техник яктан модернизациялау программасы нигезендә Акбарс холдингына керүче хуҗалыклар быел 14 үз ирешле Барс 3000 сиптергече сатып алды. Аларның ярты бәясен дәүләт күтәрә. Җитештерүчеләр әлегә Казан агрегатларына тиңләшүчеләр юк дип раслый. Республика басуларында инде шундый 100 агрегат эшли. Акыллы программада нәкъ шушы техника өчен махсус язганнар. Барлык җиһазлар да үзебездә җитештерелгән. Сегодня мы поставляем на всю Россию, плюс СНГ. Без бүген үз техникабызны Россиянең бөтен төбәкләренә, БДБ илләренә, Казахстанга, Белоруссиягә, Монголиягә җибәрәбез. Чәчүнең иң кызган чагы. Белгечләр әлеге сиптергечләрнең агрофирмаларга керешләрен тиз арада тәмамларга мөмкинлек бирәсенә шикләре юк. Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Яңалыклар, Бөектау районы. Ачлык, ялангачлык, сугыш ачысы. Түбән Камада яшәүче Вил Хәсәнов Ленинград чолганышы вакытында күргәннәрен бик тә моңсу хатирәләр белән искә ала. Ул 6 яшендә әнисе һәм 3 туганы белән чолганышта кала. Ветеран күңелендә онытылмаслык ис калдырган вакыйгалар турында сөйли. Вил Хәсәнов медальләр тулы костюмын кадерле ядкәр итеп саклый. Аны тантаналы вакыйгалар вакытында гына кия. Бүген ветеранның кабат күңеле тулган мәл. Матур булачагын урлаган, каһәр төшкән сугыш вакытында кичергәннәрен күз яшәрсез сөйли алмый. 6 яшьлек чагында әнисе тагын 3 кыз туганы белән Ленинград чолганышында кала. От берничә семья бөтенебезне күчерделәр Ленинградка. Ленинградка алып килделәр. И шунда бер комнатага керттеләр инде. Анда нарылар ясалган иде инде.
матраслар юк инде үзебезнең шул булган әйберләр белән генә җәйдек тә шунда йокладык инде. И шул анда бик салкын иде инде. И төтен чыгадыр бик еш кына исерәдерик Ләлә апа инде 12 yaşında иде. Чыкмагыз анда сезне ашыйлар дип куркытадыр безне. Ачлык, ялангачлык гаилә өчен гадәти күренеш була. Шылганышта ачлыктан Вил Хәсәновның кечкенә сеңлесенең гомере өзелә. Аны шунда күмеп калдыралар. Yani сөйләгән бер тапкыр барып карадык, и баржа китте Ладога аркылы. Бер күз күренә торгач киткән би бомба төшеп шул баржаны батырганнар. Әни инде лучше җирдә үләбез дип кире кайтты. Нигә шул тора торган җиргә Ленинградның үзенә кайтты кире. Лучше үләбез җирдә дип. 42 елда уже көчләп нитә башладылар, җыя башладылар. Гаиләне Татарстанга эвакуацияләр. Өстенә кияргә киеме булмагач, Вил мәктәпкә дә 9 yaşında гына бара. Хатирәләрен ул еш кына Түбән Кама укучыларына да сөйли. Альбомында инде сугыштан соңгы чор фотосурәтләре урын алган. Ул шахтада эшли, 2 ул үстерә. Хәзер ветеранга 86 яшь. Фанис Мөхәммәтов, Рушания Сибатова, Рафаэль Ракипов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Күптән түгел Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Гүзәл җирем Татарстан татар хор музыкасы фестиваленең йомгаклау концерты булды. Фестивальне кем оештыра? Татар хорының киләчәге өметлеме? Бу сорауларга җавап хәбәрчеләребез әзерләгән язмада. Татар хор музыкасы фестивале быел 19-нчы тапкыр үткәрелде. Ел сайын фестивальнең үз темасы бар. Казанның 1000 еллыгына, шулай ук Александр Ключеревның тууына 100 ел тулу уңаеннан да үткәрелде. Ә бу сезонда ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Безнең консерваториябызда 19-нчы тапкыр фестиваль, татар хор музыкасы фестивале үткәрелде. Менә ул 4 көн барды, бер сулышта, бер шундый рухи байлык белән. Фестивальне беренче елларда Мәдәният министрлыгы Татарстанның министрлар кабинеты башлап җибәрсә, аннары Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе татар хоры фестивален үз канаты астында алды. Бик күп лауреатларыбыз булды, чөнки бөтенесе дә бик катлаулы музыка җырладылар, классика музыкасын. Без бу фестивальне багышладык Нәҗип Җиһановка 110 елына, аннары соң Рөстәм Яхинның 100 еллыгын юбилейна, Габдулла Тукайның 135 еллык юбилейна һәм Муса Җәлилнең 115 еллык юбилейна. Менә шу 4 зур биек шәхесебезгә багышланган фестивалебез шуңа күрә зур профессиональ дәрәҗәдә үтте. Шын җыр бәйрәме булды. Бәйрәм булды. Күрсәгез иде шушы анда меңләгән бала татарча җырлыйлар. Аларның йөзләренә карагансаң, алар менә бәхетле кешеләр. Әлфия Җаббарова сүзләренә караганда, фестивальне башка милләт кешеләре дә карарга килә. Фестивальдә бары тик татар телендәге җырлар гына башкарыла. Башка милләт вәкилләренә дә таләп бер: җыр татарча яңгырарга тиеш. Без үстерәбез яшь буыннарны, без онытмыйбыз өлкән буыннарны, һәм дә ки безнең биек шәхесләр, безнең программаларын, репертуарларын, әсәрләрен онытмыйбыз. Без аларны зур сәхнәгә күтәрәбез, җырлыйбыз, алар яшиләр. Татар хоры фестивалендә катнашучылар төрле төркемнәргә бүлеп бәяләнде. Вокаль хор ансамбльләре, үзешчән хор коллективлары, уку йортлары хор коллективлары, аларның һәр номинациясендә яшь айырмасы да исәпкә алынды. Беләсезме, шул бәйрәм әле менә һаман да минем җөрәгем шулай сөенеп яши. Тагын шуны әйтәсе килә, елдан ел башкарырга, катнашырга теләүчеләр күбәя бара. Менә без инде чынлап та әйтә алабыз, халыкара фестиваль дип, конкурс. Чөнки быел менә Урта Азия республикаларының Казахстан, Үзбәкстан, Мәскәүләр, Сибир яклары, бөтен Россиядан катнашырга теләүчеләр бар.
Татар хорыгына түгел, гомумән хор сәнгате шактый еллар дәвамында сүлпәнләнеп китте. Югыйсә, һәр мәктәпнең диярлек хоры була торган иде. Әлеге фестиваль татар сәнгатендә хор юнәлешен җәелдерү, татар классик композиторларының әсәрләрен халыкка җиткерү, яңа исемнәр ачу белән беррәттән анда катнашкан балаларга әхлакый тәрбия бирә. Җыр, музыка аша алар матурлыкка, яктылыкка омтыла дип саный оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Заманча шартларда гореф-гадәтләребез юкка чыга бара. Тарих битләренә күз салсак, халкыбыз тарихи чыганакларын, милли йолаларны, музейларны саклап, буыннан буынга тапшырып килгән. Бүгенге көндә музейларның әһәмияте аеруча зур. Татар дәүләт филармониясе музее белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина танышып кайтты. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музее 1997 елда 60 еллык юбилей уңаеннан оеша. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Илхам Шакировның хәйр фатихасы белән ачыла. Филармония ул вакытта Казан шәһәренең Гоголь урамы 4-нче йортында эшләп киләдер. Шушы бүлмәдә филармонияның сәнгать җитәкчесе Илхам Гыйлметдин улы Шакиров та, аның эш бүлмәсе дә шушы музей бүлмәсендә иде. Музейның теләкләр, тәкъдимнәр китабы да нәкъ менә аның сүзләр белән башланып китә. Татар артистлары кая гына барып чыгыш ясамаганнар. Ул шахталарга дисеңме, тайгыларга менә 1972 елда Донбасс шахтерлары тарафыннан анарга бүләк ителгән каска. Филармония музее шушы еллар эчендә концерт оешмасы тарихын яктырта алырлык бай мәгълүмат туплаган. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арслановның шәхси әйберләре. Заманында ул тыңлаган менә шушы радиолы һәм дә инде аның башкаруында язылган пластинкалар. Аның турында чыккан китаплар да бездә урын алган. Аның берсе менә сүз тәме һәм инде аннан соң чыккан китабы Айрат Арсланов истәлекләр шулай ук тагын да тулыландырылган. Аның концерт костюмы. Рәмзи Гарифуллин дигән фокуслар остасы менә шушы костюмын үзе теккән костюм инде ул. Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Патимиргалиеваның да күлмәкләре безнең музейыбызда урын алды. Музейда күренекле артистларыбызның кул җылысын саклаган гармоннар төп урынны алып тора. Иң борынгыларыннан Мустафа Салахетдиновның концерт гармоннары, Рөстәм Вәлиев виртуоз баянчыларның берсе, Рөстәм Вәлиевның менә түбәтәе һәм концерт гармоны. Төрле кичкенә гармоннарда уйнаучы Люция Камалованың аккордеоны да бездә урын алган. Башка музейлардан аермалы буларак, биредә экспонатларны тотып карарга да мөмкин. Менә шундый тартмачыкларда алар сакланалар. Мәсәлән, монда урын алган Усман Әлмиевның түбәтәе, аның концерт костюмының менә бу каптырмалары дип әйтик инде. Шулай ук Әлфия Галимованың менә бизәнү әйберләре дә урын алган менә. Дәүләт симфоник оркестры тарихына караган экспозициядә бай иштәлекле. Татар дәүләт симфоник оркестры дирижеры Натан Рахлинның шәхси әйберләре дә бар. Натан Григорьевич Рахлинның дирижер таякчыгы. Биредә күренекле композитор Александр Сергеевич Ключеревның үзенең шәхси коллекциясыннан да экспонатлар саклана. Ул да булса аның патефоны. Музей эшчәнлеге филармония тарихына бәйле документларны туплау белән беррәттән төрле елларда эшләп киткән артистлар аларның туганнары белән элемтәдә торып, иҗатына багышланган очрашуларда уздыра. Габдулла Тукайга багышланган әдәби-музыкаль кичәләр ел саен зурлап билгеләп үтелә. Легендар җырчылар Әлфия Абзалова, Илхам Шакировның туган көннәрен һәр елны филармониядә уздыру матур традициягә әйләнеп бара. Филармония фойесе диварларында тамашачы мәхәббәтен яулаган сәнгать осталарының фотопортретлар тизмәсе урын алган. Бүгенге көндә аларга QR-кодлар урнаштырылган. Шул рәвешле бу шәхесләр турында татар-рус телендә язылган мәгълүматны табып була. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хәзер игътибарыгызга игълан тәкъдим итәбез.
2021 елның 8 майында Шүпрәле районының Иске Шаймырза авылында 1966 елны мәктәпне тәмамлаучыларның очрашуы уздырыла. Аны шушы мәктәптә белем алган Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы президиумы һәм аның җитәкчесе Марс Алиев оештыра. Очрашуда 1966 елны мәктәпне тәмамлаучыларның 55 еллыгын билгеләү, Кыңгыраулы мәктәп еллары китабын тәкъдир итү һәм мәдәни программа көтелә. Сыйныфташлар һәм якташлар очрашуы иртәнге сәгать 11-дә башлана. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз милиция полковнигы, Россия гуманитар фәннәр академиясенең шәрәфле әгъзасы, Бөек Ватан сугышы ветераны, Хәтер мәчете имам хатибы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Харис хәзрәт Салихҗан. Исәнмесез, Харис хәзрәт? Сезне иң элек бөек җиңүнең 76 еллыгы белән котлыйбыз. Әлеге көн бездән ерагайган саен күңелләрдә аның әһәмиятен аңлау хисе арта. Яшьләр аңласын өчен тормышыбыз нинди булырга тиеш? Безнең тормышыбыз шулай булырга тиеш. Бөек Ватан сугышының дәһшәтле елларын җан-тән иҗтиһад кылып, дөрес итеп халыкка җиткерү. Ватан сугышы елларын ул һәр кеше өчен бик тә тирән сынау иде. Бүгенге көн Ватан сугышында катнашкан кешеләрнең исәннәре бихисап әс. Шулай булуга карамастан Ватан сугышына карата мөнәсәбәт йөзеннән кайбер фикерләр әйтеп китсәң хак булыр. Ни өчен без Бөек Ватан сугышында җиңә алдык? Җиңә алдык без Бөек Ватан сугышында шуның өчен, чөнки илдә милләт ара, диннәр ара, конфессияләр ара бернинди каршылыклар булмады. Җиңүнең төп сәбәбе халыкларның бердәмлеге. Сез истәлекләрегездә сугыш вакытында да Коръән аятларын укыдым дип искәрткәнсез. Сияси вазгыять башка иде бит. Коръән укысаң үлмисең икән дигән сүз без үзебез 17 яшьлек балалар. Үлмисең икән дигән сүз солдатларның башларына керә һәм бик тә авыр вакытта. Фашист белән менә үлем белән көрәшкән вакытта балалар киләләр дә яшьтә шул кыйнды батырым. Ука бездә батырым дип әйтәләр. Батырым ука идәни калды, бәхил булсыннар, операциягә керәсең бит. Менә шул вакытта Коръән укыйм. Коръәннең әйтегендә бөтен запас, әлхәмдулилла, аяттул курси шуннан ары запасында юк инде. Анда да бактанып утырып булмый. Шуны мин укытылган идем. Ил тарихында сугыш шәхес культы чорлары бар. Андый тайпылышлар кабатланмасын өчен тормышның нинди кыйммәтләрен кыйбла итәргә кирәк? Барлык фикерләрне бер җомгакка җыеп әйткән вакытта, фақат шул вакытта гына кайчан дин ва фән бергәләшсә, дин ул виждан, фән ул акыл, акыл белән виждан бергәләшкән вакытта гына нинди генә сәяси юнәлешләрдәге кеше булмасын, нинди генә усал или уңай кешеләр булмасын, фақат шул вакытта гына кайчан дин, фән белән бергәләшкәндә генә кеше гафиллектән уяна. Сез гел хәрәкәттә, әле белүебезчә, күптән түгел туган авылыгыз Чутай турында да китап чыгаргансыз. Картаерга ашыкмыйсыз. Сире нәрсәдә? Тормышның en çetin, caysız, uңайсыз bir minutunda özünün tuğan жерinde, tuğan toprağını bigrek de tiren аңларга ымтыласың. Чутай турындагы язган китап бул Бөек Ватан сугышы тамамлануга 75 ел уңайыннан ва Татарстан Республикасының 100 еллыгы уңайыннан язылды. Максат бәндәләрне гафиллектән уяту. Томаналыктан уяту, ул бер авылга карата гына түгел, барыбызга да карата. Томаналыктан уяту һәм шуның өчен бу томаналыктан уяту өчен авылның шәхесләрен күрсәтү. 220
6 кеше сугышта катнашкан. Менә шуларның һәрберсендә җентекләп бу абзый эшләгән. Менә шушы китап белән шөгыльләнгән вакытта нәрсәләр ачыла? Патриотик тойгы, патриотик духа, рухы кешенең ачыла. Бүген актуаль әңгәмә кунагы милиция полковнигі, Россия гуманитар фәннәр академиясенең шәрәфле әгъзасы, Бөек Ватан сугышы ветераны, Хәтер мәчете имам хатибы, Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе иясе Харис хәзрәт Салихҗан булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин Гөлнас Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.